көп еллар неше жыл булай инде ветерандар МГДның ветерандар советы Үшінші ел айы советы жетекчилик итәсез. Менә шушы әлеге дәвердә безнең әлеге МГД оешмасының ветераннары белән ничек иттереп эш оештырыла, алар белән нинди чаралар үткәрелә һәм инде менә Маяк газетасы да безнең хәзер бит инде шулай язылу бара. Маяк газетасында яктыртырга иде аларның тормышын шушы хакта безнең сөйләшү иде. Біздің нефть-хам газ шығару идарасында бүгінгі күнде ветерандар 1300-ден артық ветеран бар енді. Бүгінгі күнде олар 21 цех ұйышмаларына оша ішін алып барабыз. Оларның біздің Ақтөбеде 600-ден артық ветеран яши алғанлары біздің Қостанай кішілер енді. Ветеранға айтсақ, ветеранның көбісі айтырға керек актив тип. Олар пенсияға шығып кету білен sıra үйде отырға жеңмелер. Біздің міне Қостанайда да Ақтөбеде де ветерандар клубы бар, айырым зданиялар енді. Бұл зданияларда біздің Қостанайда бильярд, шашка, шахмат ойнарға бола. Ақтөбеде бильярд, шашка, шахмат, еще настольный тенниста, біздің тренажерный залда бар. Қыздар біздің пенсионер қыздар, ветерандар шында йөриләр. Қостанайдағы ветеран хатын қыздар біздің МГДдағы спорт залда группа здоровья біз аштағанда, атнаға аштап пролар барғанда заниматься етелер енді. Және план бойынша алып барабыз. Еллық планны ел сайын декабрь айларында утверждайды. Шол план бойынша біздің бұл планда біздің ярышлар өткәруде енді ветераннарның тұрмыш хәлләрен өйрәнү, сугыш ветераннарының, тыл ветераннарының, толқыған қатын қыздарының оларын біз яшау шарттарын қарап тұрабыз енді, бірішіп тұрабыз. Ярдәм итәргә тырышабыз біздің күштән килгәнчә енді. Көп вопрос бойынша Қостанай нефть идарасының жетекчелегенә мөрәҗәгать итәргә туры килә инде. Анда күбрәк вопрослар финанс белән, ремонт эшләре белән, материал акча якларын бер буенча инде. Шуңа күрә МГДның жетекчеләре аша эшне алып барабыз. Безнең профсоюз комитеты да жетекчелектә бу эшләргә каршы түгел, алар ярдәм итәргә тырышалар. Хәлләренә килгәнчә инде. Безнең бу планда аннан башка әйтеп киттем инде, ярышлар үткәрәбез дип, пенсионерларны чакырып без 23 февральгә, 9 майга, нефтяниклар көнне, картлар көнне шашка, шахмат, бильярд, теннис буенча ярышлар оештырабыз. Аларның анда әзгәнә булса җиңүчеләргә призлары бар инде. Призларны тапшырып, алар күңелләре булай инде бу ярышларда. Ярыштан башка әйтәм бит, безнең Казанкайда да, Ақтөбәдә дә алар безнең бильярд уйнарга киләләр. Алар эшкә йөргән сөйләр. Иртән киләләр, әбиткә кайтып китәләр, әбит ашап та киләләр. Әбиттә бильярд уйнарга. Бик бильярд яраткан абыйлар бар инде, оларак яшьтәгеләр дә, һәм яшьләр дә, яңа чыкканнар да пенсиягә аның буенча йөриләр инде. Безнең аннан башка тагы шул концертларга билетлар алып, без ветераннарны концертларга алып барырга тырышабыз инде, Озынкая, Ақтөбәгә килгән артистларга инде. Аннан без елга 2 тапкыр планда безнең бар экскурсия республиканың тарихи урыннары буенча Бутамда без булдык. Бугарда булдык, аннан соң Свияжскида булдык, Раевский монастырьда булдык. Бу ел менә май аенда Елабуга барырга җыенабыз, пенсионерлар булып инде. Ну, әйтергә кирәк, пенсионерлар барысы да бер тигез яши дип әйтеп булмый, бу көндә авыр хәлләр дә бар. Туган тумачалары булмаганнар да, вообще ире хатыны булмаган, балалары булмаган пенсионерлар андыйлар бар инде. Бар бу көндә пенсионерлар әле пенсиялары 10 меңгә дә җитмәгәннәр. Безнең мәҗик хәлгән безнең цех бар башта. Аннан чыккан пенсионерлар 3-4 мең белән чыкканнар инде, бу көндә 10 меңгә дә тотылмаган пенсионерлар. Алар хәбәр бик авыр инде, әйтергә кирәк, конечно.
Менә Мисал Хусейнович, сезнең бит инде оешма районда иң зур оешмаларның берсе. Һәм инде сезнең оешмада эшләп чыккан нефтчеләребез, бүгенге көндә эшләүче нефтчеләребез, алар инде безнең иң төп, иң зур көч газетаның укучылары шатланалар. Инде ничә еллар гомер буена дигәндәй без инде кулга кул тотышып, менә алар маяк нуклап, үзләре турында язып, үзләренең хис кичерешләрен язып, теләгән әйберләрен, язмаларын бастырып киләләр бит инде. Аннары соң ничә еллар буена нефтче сәхифәсе чыгып килде бит инде бездә. Менә шушы газета белән мөнәсәбәтләрне килеп әйткәндә, сез тагын газетада нинди кызыклы язмалар күрәсегез килә? Менә нефтчеләр, өлкәннәр нинди фикерләр әйтәләр? Алар бит сезнең белән сөйләшәләр бу хакта. Шунда безгә җиткезсәгез иде шуларны. Әйе, без маяк газетасы белән күптән бер-бергә шалып барабыз инде дип әйтергә кирәк. Безнең менә мондый көннәрендә юбилей хәзерләгән вакытта да безнең ветераннар турында бездә эшләүче, бүгенге көндә эшләүче работниклар турында, конечно, күп материаллар чыгып бара инде газета, маяк газетасында. Безнең яшьләр арасында да, ветераннар арасында актив язучылар үзебез арасында бар. Безнең ветераннар советында Актүбә ягыннан, Азнакай ягыннан ниндидер мероприятие үткәргәчтен обязательно безнең язып җибәрүче кешеләр бар инде. Алар бик белеп, язырга тырышып, үзләре аларны беркемдә мәҗбүр итмибез инде. Үзләре язып җибәрәләр шундый материаллар буенча. Без менә без бит инде сезнең белән эш алып барганда, безнең пенсионерлар, ветераннар газетаны алгачалар башта инде үзебезнең Азнакай нефть идарәсе буенча материалны карыйлар, беренче инде. Аларга үзләре белгән кеше турында, Азнакай нефттә нинди бүгенге көндә яңалыклар бар, нинди эшләр алып баралар. Әле бүгенге көндә хәтта аларның күпме нефть тапканнар да алар өчен кирәк әйбер инде. Киләчәктә инде планнар бар, нинди Азнакай шәһәре ничек үсәчәк. Азнакай нефть бу эштә инде эшләр алып барачак. Алар өчен бу әйберләр бик яхшы инде. Алар аны көтеп торалар инде бу материалны. Менә хәзер без сезнең белән эшли башлагач, менә туган юбилейлар белән котлый башлаган. Алар өчен интересный инде юбилейлар. Бөтен кеше бер-берсен бер бетерми, кайчан бер-берсен юбилей икән. Азнакай нефть идарәсендә күп материал күбрәк безнең өчен яхшырак инде. Безнең үзебездә тора инде шул материалларны әзерләү инде. Безнең бит хәзер менә шәһәрнең 30 еллыгы быел. Менә шушы иң беренче бит инде шәһәрне барлыкка китергән предприятие ИНГДУ һәм инде аның өлеше менә инде авылдан, поселоктан шәһәргә үрүендә шушы аның нигезе булып тора инде. Һәм инде менә безгә бигрәк тә бүгенге көндә шушы шәһәргә өлеш керткән ветераннар кызыклы. Менә шуларның ничек итеп эшләгәннәре турында безнең беләс килә. Хәзер инде менә алар бәлки кайсысы да бардыр, кайсысы да юктыр. Менә бүгенге нефтяник яшьләргә алар ниндидер яклардан үрнәк булып, менә газетада чыкса иде дип шундый фикердә инде. Сездә тәкъдимнәр булса, менә без мен баштарак әйттем икән, сез сөйләшкәндә безнең музейга үзебезнең аңгыдыгын музейына кешеләр килгәчтән мин башта сөйли башлаганда сразу әйтеп башлыйм инде. Азнакай нефть идарәсе шушы шәһәрне бүгенге көндә төзүдә инде. Актүбә поселогын, авылларны үстерүдә Азнакай нефть идарәсенең көче күп куелган. Нефтяникларның, компания Татнефтьнең акчасы, финанслары бу эшләргә бик күп куелган. Бездәге әле менә 96 елга хәтергә бөтен йортлар, детсадлар, гостиница, мунча, общежитиелар, ресторан, бөтен әйберләр аңгыду балансында тора. Без аларны вообще карап тора идек, ремонт ясап нитеп, хәзер генә без администрациягә бирде бу объектларны. Шуңа күрә нинди генә объектны алып карасак та Азнакайда бүгенге көндә бик күп Азнакай нефтьнең кеше кергән, үзләре төзегән, финанс ярдәм белән төзегән объектлар бик күп. Бу эштә безнең нефтяникларның көче күп кергән дип әйтәсе килә. Безнең әле
Күптән генә строительный монтажный цех үзебезнеке бар иде. Без ул объектларны төзидек, Ақтөбедә дә Азнакайда хәзер юк булса да инде. Менә Азнакайда төзелә торган йортлар ипотека буенча күбесен әйтергә кирәк, Татнефть компаниясе ярдәм белән, акчасы белән төзелә. Социаль объектлар бүгенге көндә күбесе тоже Татнефть ярдәм белән төзелә. И бу эштә эшләүчеләр ветераннарын да, баштагы объектларда бүгенге көндә эшләүчеләрен дә кеше күп куела инде. Менә бу без Утар бит Азнакай нефть идарасының 60 еллыгын районның 85 еллыгы бит бу. 85 еллыгы әзерләгәндә безләр менә шу объектларны шушы көнгә китереп җиткерү өчен ветераннарны да субботникларга чакыра идек инде. Паркка да, Победага, парк семьяга да, музейга да, благоустройствога. Шуңа күрә безнең ветераннар арасында вообще легендар кешеләр бар бүгенге көндә әйтергә кирәк. Алар арасында әле бүген исән сау яшәгән безнең орден, Ленин ордены алган безнең ветераннарыбыз бар. 9 безнең сугышта катнашкан ветераныбыз бүгенге көндә исән. 144 тыгыл ветераннар исән бүгенге көндә. Менә бу кешеләр барысы да инде Азнакай нефтьне үстерүдә, Азнакай шәһәрен үстерүдә бик күп эш куйган кешеләр инде. Барысы да легендар Барысы да легендар кешеләр. Сугыштан соң да шәһәрне илдә төзекләндерү. Сугыштан соң да булар инде основном шул сугыштан чыкканнар төзегән кешеләр инде 50 елдан башлаган инде. Буларны безнең һәрбер кеше турында алсак та инде аларның ниләрен карасак, үткән ел тормыш буларны, эш елларны аларның күп инде. 1 миллиард нефть табуда, 2 миллиард, 3 миллиард да барса катнашкан кешеләр инде алар. Безнең менә шулай ук икенче тагын зорлык буенча районда бер өлкә безнең Ақтөбе бистәсе, анда бит 10 меңгә якын кеше яши. Менә анда шулай безнең нефтьчеләребез шактый күп. Һәм инде анда да сезнең беләбез инде нефтьчеләрнең зур проектлары тормышка ашырылган иде. Инде хәтта районның чишмәләрен төзекләндерүдә дә сезнең зур эш булды. Һәм инде сез заманында чишмәләр буенча Россиядә конкурсларда җиңү яулап бөтен безнең Азнакайның данын таныткан идегез. Менә шушылар хакта да сез сөйләп китсәгез, әзрәк тарихка күз салып, һәм инде безнең шулай ветераннарның, менә кайсы ветераннарның анда роле зур булды. Азнакай Ақтөбе безнең өчен аерым бистәләр түгел инде бүгенге көндә. Анда әйтеп әйттем инде безнең Ақтөбәдә бүгенге көндә 600 дан артык пенсионер, ветеран яшиләр. Алар арасында тоже карасак, безнең бүгенге көндә бер герой соцтруда юк инде, Асхат абый Гарипов. Бу Актөбә нефтьтә эшләгән кеше инде. Актөбә нефть башта бит без бергә эшләдек, аннан Актөбә нефть бездән аерылып чыкты. Яңадан без 96 елда яңадан бергә кушылдык. Шуңа күрә безнең Актөбәдә, Азнакайда үстерүдә Азнакай нефтьчеләре, Актөбә нефтьчеләрен куйган кешеләр бик күп инде аларның анда тоже. Безнең объектларга карасак, менә безнең анда Актөбәдә, Азнакайда булмаган балалар ат спорт мәктәбе бар. Бик яратып йөриләр балаларга да. Менә Татнефть компаниясе ярдәме белән әле күптән түгел анда пони атлар сатып алдылар. Алып кайттылар пони атлары. Бәләкәй балаларга заниматься итәргә инде кирәк әйбер. Анда безнең чирли торган балаларны да әтәни дә шунда йөртәләр. Файдасы бар. Менә бу чишмәләр турында әйтсәк инде, Татнефть компаниясе инициативасы башланган эш бу 2000 елларда без бу эштә тоже бик актив катнаштык дип әйтергә була инде Азнакай нефтьтә, Актөбә нефтьтә. 150-дән артык безнең чишмә без эшләдек, төзекләндердек. Бу чишмәләр бит безнең Азнакай районында түгел, менә мин үзем белгән буенча да Мөслим районында без ясадык. Бүген районында без ясадык. Актанышта без чишмәләрне яхшы хәлгә китердек. Но озак вакытта может быть әйтәсе килә чишмәләргә может быть әзрәк внимание обращать башлаган.
Бүгүнкү күндө администрация ярдәме белән ул чишмәләрне бүтән предприятиеларга бүлеп бирделәр, нефтяниклар башка. Әйтергә кирәк инде, шу бу чишмәләр безнең өчен кирәк, барыбызга карар кирәк инде аны чишмәне. Бөтен кеше өчен кирәк инде. Табигый байлыгыбыз. Табигый байлык, менә бит әле Азнакай эчендә карасак та бүген бер 7-8 ел элек кенә күпме чишмә бар иде. Хәзер бер күпме чишмә юк, ачык китә, корып баралар дип әйтергә кирәк. Анализлар начардан кара каберләрнең бар инде андый проблемалар мөмкин. Безнең тагын менә беләбез бит инде спорт, культура өлкәсендә нефтчеләр бүгенге көндә бик зур өлеш кертәләр менә балаларны үстерүдә. Бигрәк тә шушы созвездиега бит инде сезнең тагын бәхет ансамбленә һәм башка төрле ансамбльләргә шулай спорт өлкәсендә менә футболны бик нык развивать итәсез. Актүбәдә елда ярышлар үткәрелә. Лыжа өлкәсендә сезнең чемпионнарыгыз бар. Менә бүгенге көндә ветераннарда да шулай спортка һәм культурага игътибар иткән үзләрен шунда сынаган ветераннар бармы? Спорт буенча Татнефтьтә, Азнакай нефтьтә финанс яктан да, бүтән яктан да ярдәм итеп торалар инде. Объектлар төзүдә дә әйтергә кирәк. Актүбәнең ат спорт мәктәбендә дә менә монда шулай алтын алка булып шәһәрнеке булса да аны нефтьчеләр төзеп бирделәр инде. Анда да безнең балалар, яшьләр катнашалар. Менә Актүбәдәге тагы ату мәктәбе безнең бар бит инде анда. Әйтергә кирәк, без анда Актүбәнең ату мәктәбеннән Европа чемпионы да, Крашенинников Света универсиадада да алтын медаль алды. Андай безнең кешеләр бар инде, дип әйтергә кирәк. Ну, ветераннар арасында әйтсәк, менә бүгенге көндә нәрсә әйтәләр мин? Яшьләр буенча минем бер сорау бар бу спорт буенча. Менә мин каягын шаккатам, яшьләр киләләр. Мәктәптәге балалар да килә. Мондый үзебезгә килгәндә сорыйсың инде спорт белән заниматься. Яшьләр вообще белмим нишләп алар или мәктәптәләрме, өйрәтмәләр, или алар үзләре шундый хәлгә килгәннәр. Элементарно футбол уйный белмәләр, волейбол уйный белмәләр, баскетбол уйный белмәләр, яшьләр кайберләре. Бу бит начар әйбер инде. Бу эшкә кергәндәме? Эшкә кергәндә сораштырасың инде, безгә кирәк бит инде. Безнең бит Татнефть системасында ел сайын спартакиада үткәрелә. Нефтчеләр арасында бик күп төрләр буенча. Безгә бик күп төрдә катнашырга туры килә. Шуңа күрә безгә эшкә алганда без сорап алалар инде, караштырып, нәрсә белән заниматься итәргә возможность бар. Менә лыжный базага барышында бик кайгыны шаккатып кайтам нигә. Ярышлар бара. Лыжа буенча. Күбрәк ветераннар беренче урынны алалар. Яшьләр нишләптер артта калалар. Менә безнең үзебезнең Азнакай нефтьчеләрсенә менә мин үзем беләм, менә күптән түгел чыктылар, конечно, пенсиягә. Тимбаков Рашид, хәйрәмнәр пенсионер ул. Любой яшь җегетне, 25 яшьтәге җегетне узып китә алганда. Шакиров Фирдәүс, менә шундый җегетләр безнең бар. Лыжада теннисны вообще Илтузар Шарапов, тоже пенсионер ничә ел. Бик активный яшьләрдән дә арттырып җибәрә. Ярышларга йөри. Республика буенча да, Россия буенча да битәргә кирәк инде. Андый кешеләр бар инде, волейбол уйнаучылар арасында да ветераннарыбыз бар, актив йөрүчеләр. Фамилияларын әйтсәгез, хәзер газетада күрсәтелик, менә үзләрен укысалар, менә газетта күрделәр фамилияларын. Менә ихтисарны әйттем, Шарапов әйтте. Шакиров Фирдәүс лыжа буенча, Тимбаков Рашид лыжа буенча ветераннар арасында. Бильярд буенча Якупов Анас Мистарич 70-тән артык. Без менә 3нче ел була 70 еллыкка, 70 еллыгына Актүбә, Әлмәттә Татнефть профкомның кубогына ярышка барып, беренче урынга алып кайттык. Ветераннар оешмалар арасында безнең Бахтиозин Равиль, бик известный бильярдист, республикада түгел, Россия буенча. Тоже ветеран безнең. Бик уставый. Ул әйтәм бит, Россия буенча күбрәк соревнование йөри, безгә кирпиччан булды. А культурада бармы шушылай сәнгатьтә җырларга ярата торган ветераннар? Фамилияләре бармы? Менә безнең Актүбәдә бүгенге көндә эшләп килә Сударушка дигән ансамбль. Ул тоже сезнеке. Юк, ул ДК Гагарина кылып инде. Но анда безнең 90% безнең ветераннар, уступать итә. Шулай